Мин сезгә үзебезнең бабай турында сөйләп китәсе килә. Безнең бабай Сабаев Абрам Алексей улы 1924 елның 13 июлендә Әлмәт районы Звезда авылында туган. Һәм ул инде сугышка, аның бик нык сугышка барасы килгән, ләкин әле аның яше тулмаган була. Шулай булса да, аны 1923 елгы итеп 18 яшьлек егет диеп армия сафларына алалар. Армия сафларында ул озак булмый сугышка китә. Сталинград сугышында ул бик нык яралана, һәм ул шуннан соң нык сугыша алмый. Яраланганнан соң бик зур снаряд шартлый, һәм снаряд шартлаганнан соң бабайның тәнендә бик күп снаряд кыплычыклары була. Аны инде балчык белән күмеп китә. Яныннан узып барган аның сугышчан иптәше аны үлгән дип уйлый һәм Зәй районы Сәвәләй авылына инде Абрам үлде дигән хәбәр сала. Ләкин озак вакытта үтмәй, сугыштан соң мәетләрне җыеп йөри торган солдатлар җирдә ыңгырашкан тавышлар ишетәләр. Барып карасалар, ул безнең бабай була. Бабай әле үлмәгән, ул кыйплычыклар эләккән, ләкин әле исән була. Һәм аны бик тиз генә госпитальгә озаталар. Госпитальдә ул бик озак ята, чөнки аның уң ягы бөтенләйе белән кыйплычык белән тулган була. 1943 елны бабай сугыштан контузия алып кайта. 1945 елны ул күрше авыл кызы Ульяна әбине, Үлҗәнә әби дип әйтәйек инде без аны яратып, үзенә хатынлыкка ала. Һәм аларның берсеннән-берсе матур, бер-бер артлы 5 балалары туа, 4 кыз һәм 1 малай. Алар шулай бик матур, озын гомер кичерәләр. Бик озын булмаса да, бик матур гомер кичерәләр. 1985 елга безнең бабайга за оборону Сталинграда дигән медаль тапшыралар. Һәм 1985 елда шулай ук безнең бабайга за Отечественную войну первой степени дигән медаль тапшыралар. Бабайыбыз бик җыр телле кеше иде, бик шаян иде, аны бөтенесе дә шулай диеп искә ала. Эй, Абрам, җыр телле Абрам дип йөрткәннәр безнең бабайны. Бабайның йөрәге 1990 елның 30 декабрендә тибүдән туктый. Без бабабыз белән горурланабыз һәм аны гел якты истәлеген искә алабыз.